إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Мөгаллим Сәни нигезендә араб хәрефләрен Коръәнне укырга өйрәнүне дәвам итәбез. Бүген бүгенге дәресебездә без нун хәрефе белән танышып китәрбез. Үткән дәрестә тә хәрефен алган идек, шулай бит. Нун хәрефе т хәрефеннән аерылмалы буларак, ул әзрәк кенә менә шундый симезрәк, тазарак һәм бер нокталы. Ә безнең бит инде т хәрефе ул менә мондыйрагы, шулай бит, ике нокталы һәм әзрәк теге подтянутый, ябыграк. Монысы инде нун хәрефе әзрәк кенә симезрәк, корсаклырак һәм аның бер генә ноктасы бар, ә т-ның инде ике күзе бар. Ә бу нун хәрефе була. Ул башында һәм уртасында аның фигурасы шулай ук т хәрефенеке кебек, мәсәлән, менә болай. Һәм ахырда гына менә монда зур корсаклы була. Т-да бит инде менә монда ике нокта өстә, шулай бит? Ә нун хәрефендә бер генә нокта. Башында да менә болай т иде бит, шулай бит? Ә безнең нун хәрефе ул менә шушындый бер нокталы. Һәм нун хәрефе ул безнең йомшак хәрефләрдән, шуңа күрә ул безнең йомшак итеп нә, ни, ну дип укыла. Нә, ни, ну. Һәм китапка карыйк әле, безнең берәр таныш сүзләр юк микән? Нә, ни, ну. Ән, Ин, зин, мән. Мән Коръәндә еш чорый. Шулай мин. Әйдә, аның мәгънәсен дә белик әле. Мән дип, мән. Кем? Кто? Кто? Мән халака самавати вәл ард. Кем күкләрне һәм җирләрне ди яратты, ди, бар итте ди. Мән һәдә? Кем бу? Мән, кто? Коръәндә еш чорый, шулай бит? Киттек. Мин әнтә. Әнтә син дип тәрҗемә ителә. Шулай моны да белик әле. Әнтә син. Әнтә син. Ты. Шуннан соң нимтә әнтум. Әнтум сез, вы дип тәрҗемә ителә. Әнтум. Әнтум. Сез. Вы. Ним, нимтум нәзиру нәзину әмарна умирна марарна мурирна әмрарна. Монда инде башка сүзләр юк. Димәк, бу нун хәрефенә өч сүзне белдек. Шулай бит? Мән, әнтә, әнтум. Әйдәгез, хәзер инде шушы китаптагыча укыйк. Нә, ни, ну. Ән, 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 ин, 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 зин, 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 мән, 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 кем, кто тәрҗемә ителә, шулай бит? Мин, мин, мин. Әнтә, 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 син, ты дип тәрҗемә ителә. Нимтә, нимтә, нимтә. Әнтум, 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 вы, сез. Нимтум, нимтум, нимтум. Нәзиру, нәзиру, нәзиру. Нәзину, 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 нәзину. Әмрарнә, әмрарнә, әмрарнә. Киттек. Бишенче биттә, өстә. Умирнә, умирнә, умирнә. Мәрарнә, мәрарнә, мәрарнә. Мурирнә, мурирнә, мурирнә. Һәм ахыргысы әмрарнә, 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 әмрарнә. Хәзер инде безгә дәфтәрне алып, гадәттәгечә нишләргә? Нәрсә эшлибез дип сөйләштек әле? Шушы нун хәрефен язып чыгабыз дәфтәребезгә бер юл. Шуннан соң башында ничек килә? Нә дип язып чыгабыз, нә, нә дип. Шуннан соң уртада ничек языла? Кәсер белән язып чыгабыз. Ни, ни, ни дип шулай менә монда үрнәктә күрсәтелгән. Һәм дүртенче юлны ну, ну дип язып чыга. Һәм һәрбер шушындагы сүзне әнне бер юл язып чыгабыз, инне, зинне һәм һәрбер сүзне бершәр юл язып чыгабыз һәм язганда әйтеп-әйтеп язырга кирәк. Һәм шушы нун хәрефен 15-20 тапкыр инде укыйбыз. Һәм алдагы дәресләрне дә инде бик күп тапкыр теге на зубок өйрәнгән шәһәрлек менә шулай итеп йөгереп укырган шәһәрлек безгә күп итеп укырга кирәк. Нә, ни, ну, ән, ин, зин, мән, мин, әнтә, нимтә, әнтум, нимтум, нәзиру, нәзину, әмарна, умирна, мәрарна, мурирна, әмрарна. Бер 30, 40, 50, 100 тапкыр укысагыз, сез дә инде Аллаһ теләсә шулай итеп йөгереп укырга өйрәнерсез. Аллаһ Тәгалә тәүфик һидәят бирсен. Шушы Хәрефләрне дөрес итеп укырга өйрәнеп, Коръәнне оригиналда гарәп телендә укырга Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Субханака ва бихамдик ва ашһаду ан ла астагфирука ва атубу илейк.